ил бюджетының социаль юнәлешле булуы һакланасак дип белдерде матбугат конференциясында Россия президенты Владимир Путин. Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы дәүләт йылышы курултай депутаты Юнир Котлыгужин. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Юнир Гальмиянович, Владимир Путиндың матбугат конференциясын караганһыгыздыр һәм онда тәүге һораулардан бере үк илдең икътисади хәленә кагылышлы иде. Һәм бына шунда байтак кына хандар килтерде президент, һәм уларның береһе торлакты шундай индерү хандары ине. Бuna бүген бұл торлактың хакы халык катып алырлыкмы икән? Сынлап та кисә илебезнең президенты 17-нче тапкыр пресс-конференция үткәрде. Бұл конференциялар кирәк дип исәпләйм. Шулай да бұл конференция ул кайһы бер усраклы мәсьәләләрдә генә хәл итүгә кайтып калырга тиеш түгел, илебез масштабында һәм шулай ук дөнья масштабындагы мәсьәләләрдә хәл итүгә кайтып калды. Сынлап та торлык мәсьәләһе моны ел һайын кискен тора. Ул быел да кискен каласак. Чөнки төзелеш бара үзенең планы буенча. Шулай да безнең халыктың яшәү кимәле әле бик артмай. Шуның өчен хатып алучылар һаныла әдәя бит инде. Шуның өчен моны безнең һәрбер квадрат метр кыйммәтләнә бара. Бигрәк тә азаккы елда 2 тапкырга тигәндәй строй материалларга хак артып китте. Ул бит инде моны шул һәрбер торлактың квадратында сагыласак, шулай булгас, без бу мәсьәләләрдә теге күкрәк хугып мактанырлык түгел әле дип исәпләргә кирәк дип уйлыйм инде. Бuna торлак шартларын яхшырту өчен программаларга килгәндә сер түгел, торлакка яшь гаиләләр мохтаҗ һәм бuna уларга инспектор ярдәм итү яһәтеннән һезнең фирка тарафыннан ниндидер тәкъдимдәр, закон проектлары тәкъдим ителәме? Халык менән усрашканда, моны яшәгән урында барып күрәбез бит инде. Ул яшьтәр генә түгел, уртагы яшьтәге кешеләр дә бар, олы яшьтәге безнең кызганыска каршы хугыш ветерандары, хезмәт ветерандары ла яхшы торлактары юклыгы менән күренеп тора. Менә шулай булгас, бұл программа безнең партия исәбеннән генә түгел, ул тулыһынча ил күләмендә каралырга тиеш. Ул һәрбер регионда ла күтәрелеп сыгып, менә ошо мәсьәләләрне яңадан карарга кирәктер дип исәпләйм. Менә әлеге Хуңгы елда кертелгән долевое строительство ул үзен акламаны. Шуның өчен бұл программаны үзгәртергә кирәк. Кискен төптән дип әйтергә кирәк. Чөнки бұл торлак төзү һәм башка социаль объектларны төзү ул предпринимательләр, эшкуарларның гына кулыннан килмәй. Шуның өчен ул мәсьәләләрне хөкүмәт, ил һәм республика масштабында үз кулында алып, контрольдә тоту мөмкинлеге. Плановый эшләргә кирәк. Ул авыл хуҗалыгы, төзелеш һәм урман хуҗалыклары ул һәр вакыт дотационный өлкә булып калдылар. Ул бигрәк тә менә һуңгы вакытта кешенең бигрәк тә яшьтәрнең моны авырулар, инвалидларның хәле авыр булганы өчен сәбәпле безгә ул мәсьәләләрне хөкүмәт күзлегеннән карап хәл итәргә кирәк дип уйлыйм. Һәм хөкүмәт күзлегеннән хәл итү өчен бына кайбер программалар бар. Ул да булһа, күп балалы гаиләләргә, инвалид бала тәрбияләгән гаиләләргә бушлай йөр бирү турысындагы закон. Ул инде хәзер ил кимәлендә эшләй, әмма һәрбер төбәктең үзенең аерым үзенчәлекләре бар. Бына инфраструктура мәсьәләһе күтәрелде. Ошондай йөр бүленгән авылларда, касабаларда. Сынапта был урында мәктәп буласак дигән язулар инде 10 ел был закон кабул ителгәне бирле элеүле тора, әмма инфраструктура мәсьәләһе урыннан кузгатылмай. Һәм бына федераль кимәлдә уны законнан ныгыту турында әйтелде. Һезнең фикер?
Әйе, мин был фикерде хуплайым. Чөнки моны без быел дәүләт йыелышы ултырышында күп балалы гаиләләргә йер мәсьәләһен йер бирүде карап үттек һәм уны йер бирә алмагач аксалата бирергә дигән һәгымтага килдек бит инде. Шундый закон кабул иттек. Әмма ләкин моны 3 балалы һәм күбрәк балалы гаиләләргә йер бирү мотлак кәрәктер дип исәпләйм. Һәм шулай ук инвалид балалары булган гаиләләр йер ала алмайдар. Шулай ук яшь белгечләр, моны укытучылар, врачлар һәм авыл хуҗалыгы белгечләре кайтып, улар йер алып, өй алып, гаиләләр булдырып, ул Ергә берегеп шулай. Ергә берегеп яшәп китә, улар турып калырдар ине һәм ул кадр мәсьәләһе елдан ел безнең кискенләшмәс ине, киресенчә хәл ителер ине дип уйлыйм. Шул мәсьәләләрдә без уйлап, мин үземнең ярдәмчылар менән ана шундый законы проектлар әле әзерләнәм. Без моны шул йер мәсьәләһе комитеты менән берлектә район һәм кала администрацияларына мөрәҗәгать иттек инде. Моны шул мәсьәләне күтәргәндә ничегрәк эшләргә булыр икән. Әле моны шул мәсьәләләр өстендә без эштә дәвам итәбез. Бына йер участкаһы алу катмарлы булган осракта 250 мең бирелә гаиләләргә. Бына был ничектер еңелләштерәме ул ошо мәсьәләне? Чөнки үзегез алдан әйтеп киттегез, төзелеш материалларына хак 2-ләтә, 3-ләтә арттык һәр осрактарда. Был мәсьәләне аксалата бирү менән ул мәсьәлә хәл ителмәй, чөнки ул бит был гына аксага ул квартира, өй һатып ала алмай. Шулай булгач ул мәсьәлә турып кала, хәл ителмәенчә. Ул килгән акса ул таралыла бетә ул. Шуның өчен был хәлдә без, наверное, артабанда карарбыз дип уйлыйм. Һәм шулай ук һөйләшүдә, журналистлар һөйләшүдә үлем ханы арту турында ла сүзләр булды. Гомер озынлыгы кәмей, үлем ханнары арта, бу әлбәттә COVID-19-га ла бәйле. Әмма шулай да дәүләттең сәясәте тап гомер озынлыгын хаклауга бәйле булырга тиеш, шулай бит. Әйе, безнең сәясәт буенча караганда ысынлап та ул яхшырырга тиеш. Әмма ләкин быел, менә үткән ел менән сагыштырганда үлем осрактары ла артты, балаларның үлеме ла артты бит инде. Менә шул демографик ситуацияны караганда безнең Башкортстанда тыуым да кәменә. Буны ысынлап та ул ковид менән бәйләргә мөмкин. Әмма ләкин социаль мәсьәләләрдә без күбенсә хәл итә алмаһак, безнең бу мәсьәлә елдан ел хөрткә табан бары дип уйлыйм. Шуның өчен безгә буны ничектер планово хәл итәргә кирәк. Киткән рәвештә хәл итүдә көткән мәсьәләләрдән бере шулай бит. Моны без әгәр дә йер бирәбез икән, без бит ул йергә барырга юлы булырга тиеш, электричество, газы үткән булырга тиеш. Моны шул инфраструктураларны хәл итеп биргән вакытта, моны илебезнең президенты ла әйтте бит инде. Участокка алып барып yetkirгә кирәк хөкүмәт исәбенә, то есть газды. Моны шул вакытта без әзрәк эште еңеләйтер инек, моны үзебезнең халык өчен. Моны үзем дә мин 7 ел элек газ үткәргән вакытта, моны газопроводтан өйгә хәтлем ул минең җилкәгә төште. Безнең гаилә бюджетына хукта. Ул бит зур гына суммага төшә. Шуның өчен бигрәк тә яшь семьяларга, күп балалы гаиләләргә ул зур ярдәм булыр иде. Моны шул президент әйткән сүзләрне без урында тормышка ашырга тиешбез. Һәм шулай ук бына Россиянең тышкы сәясәте турында ла президентның сорашуда байтак кына әйтелде. Башка илдәр менән мөнәсәбәтләрне көйләү бына эске тормышыбыз өчен, халыктың тормышы өчен ни өчен мөһим? Дөнья кимәлендә безнең авторитет күтәргән өчен без үзебез илебез эчендәге турышты яхшыртырга кирәк. Социаль-экономик курсты үзгәртеп, моны
халык мөнәсәбәтен яклаган вакытта без һәрбер регион, республика көчле, ныклы булды һине, без дөнья кимәлендә лә авторитетлы булыр инек. Моны был ысынлап та санкциялар объявлять итәләр бит инде. Ул буштан гына барлыкка килмәй бит инде. Димәк, без көчлебез. Пока безнең көчле дип әйтергә мөмкин түгел. Шуның өчен дә безнең границала НАТОның вооруженной силой йыела бит инде. Без ана шул көскә туру өчен без һәрбер гаиләнең, республиканың ныклыгын тәэмин итәргә тиеш. Ысынлап та һәм был яһәттән дә Владимир Путин бик катгый гына фикердәр yetkерде. Рәсәйнең был яһәттән үзенең позицияһы бар дип белдерде. Юнир Гальмянович, бына бүген тагыла бик мөһим бер дата, ул да булһа республиканың конституцияһы көне. Ошо уңайдан тамашачыларга әйтер теләктәрегез бардыр. Ысынлап та 28 еллык үзебезнең суверенлы республикабызның конституциясын кабул иттек. Ошо ул әйтәйек, һәрбер республикабызның яшәүчесе, һәрбер кеше өчен ул төпле закон. Ошо зур байрам менән барыгызны ла котлайым, исәнлек, һаулык теләп һәм алдагы тормышыгызда уңышлар теләп калам. Һәм yetib килгән яңа ел менән, шулай бит. Шулай ук yetib килгән яңа ел менән. Зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙгә Дәүләт Йылышы ҡоролтай депутаты Юнир Ҡотлоғужиннан әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ.